Исәнмесез, хәерле көн, әссәламу алейкум, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда фикер тапшыруы. Без әлеге студияда үзебезгә күркәм фикердәшләр эзлибез. Әлеге студияга кунакларыбыз үз фикерләре белән киләләр, өйләренә үз фикерләре белән кайтып китә алырлармы? Монысын без бүген шушында әлеге тапшыру барышында беләчәкбез. Бүгенге тапшыруда дини карашны тәкъдим итә мактаулы имам хәзрәтебез, Казан шәһәренең Галиев мәчете имам хатибы, Татарстан Республикасы мөфтиенең мәетләр җирләү буенча ярдәмчесе Рамил хәзрәт Мингәрәев. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху хәзрәт. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Дөньяви карашны тәкъдим итә безнең якын дустыбыз, танылган автор башкаручы, Татарстанның ат казанган артисты Айдар абый Тимербаев. Хәерле көн, Айдар абый. Хәерле көннәр. Тапшыруыбызның төп өлешләренә күчкәнче, сезгә бер гади генә сорау, кунаклар, кәефләрегез ничек? Айдар абый. Аллаһка шөкер, әлхәмдүлилләх. Хәзрәт, Әлхәмдүлилләх, шөкер, Аллаһка шөкер, бүгенгә әлхәмдүлилләх. бу тапшыруны оештырганда гына белдем, Айдар Тимербаев белән Рамил хәзрәт Мингәрәев якын дуслар да икән әле. Галиев мәчетендә ифтар очрашулары, кичәләре уздырып, матур гына танышып, дуслыкларын ныгытып киләләр икән. Бу дөрес сүзме? Дөрес. Ифтарларга хәтле дә без күптән таныш идек. Ничегрәк уза бу ифтарлар? Хәзрәт белән. Субханалла. Ничегрәк уздырасыз бу ифтарлар? Кемнәр килә, кемнәр күрә дигәндәй? Рамил хәзрәт сөйләп китсә дөресрәк булыр дип. Ничәнче елдан бирле инде бу матур күркәм гадәт? Аллаһка шөкер, менә беренчедән бик зур рәхмәт чакыруыгызга һәм Айдар абый белән монда күрешергә мөмкинлек. Тагын бер шундый барлыкка килде. Инде Аллаһка шөкер, без Айдар абый белән күптән инде дуслар, аралашабыз, язышабыз. Безгә Галиев мәчетенә җомга намазын Айдар абый җае булганда кирип чыга. Һәм инде әлбәттә Рамазан аенда безнең Галиев мәчете карамагында булган ашханабызда инде ул ифтар үткәреп, үзенең иҗатташ дусларын чакырып, безнең өчен якын булган кардәшләребезне җыеп, Рамазан аенда әлбәттә шулай изге гамәлләрдә без күрешәбез аның белән, гает намазларында күрешәбез бергәләшеп, һәм инде нинди дини сораулар барлыкка килсә дә, ул инде миңа язып, бәлки шалтыратып, сорашып уза. Шулай ук изге мәҗлесләр безнең инде менә яшь парларыбыз кавышканда никах мәҗлесләрендә дә күрешәбез. Һәм гомуми дин кардәшебез Айдар әфәнде бергә намазда, бергә гыйбадәттә, әлхәмдүлилләх. Һәм бүген дә менә инде хәзер әле сезгә эфир башланганчы инде ул шулай ук хәзрәт быелны да Рамазан аена Алла бирсә инде ифтарга мине язып куй, беренчеләрдән язып куй дип инде мөрәҗәгать итте. Алла бирсә карап без аны язып куячакбыз. Бик матур гадәт дәвамлы булсын, Айдар абый. Амин, Дәвамлы булсын. Минем дә түгел, анда Галиев мәчетендә бик күп ифтарлар Рамил хәзрәт сездә Сават абый башлап җибәргән иде мәләм. Әйе, безнең инде мин анда Галиев мәчетендә хезмәт итә башлаганнан соң, аның өчен миңа кадәр инде ифтарлар үткәрелмәгән иде. Шундый бер ният башкарырга уйладык һәм инде Салават абый беренчеләрдән инде ифтарны язылды килеп үткәрим әле, инде җырчыларны, иҗатташ дусларны җыйм дип, аллы өлкән абыйларыбызны, артистларыбызны дип әйтик инде, аларны җыйм дип, шуннан соң инде бу эшне дәвам итеп китте аның шәкертләре. Субханалла, әлбәттә менә Айдар абый да, инде Рифат Зарипов, шулай башка-башканың инде шәкертләре кушылып киттеләр бу изге эшкә. Һәм безнең узган елны алар ифтарлар уздырдылар, инде быелга да алга инде ниятләп куйдылар. Язлабыз, үткәрәбез, күрешәбез дип, Рамазан ае инде хәзрәт бер ай гына шуны бу айда күбрәк изгелекләр үтәп калыйк дип, изге ниятләре, хәерле ниятләр, Аллаһка шөкер. Бик зур рәхмәт сезгә дә хәзер шундый матур гадәт кертеп җибәргәнегез өчен. Инде якын дусларның матур фикерләре дә, фикерләшүләре дә бик уңай нәтиҗәле килеп чыгар дигән теләктә тапшыруыбызның беренче өлешенә танышуга күчәбез. Танышу өлешен башлап җибәрәбез. Танышу өлешендә, хөрмәтле фикердәшләр, сезгә бер-берегезнең эшчәнлегегезгә бәя биреп китәргә кирәк. Үзегезнең профессия буенча һәм үзегезнең әлбәттә гади кеше буларак бәягезне. Беренче чиратта мин Айдар абыйдан сорар идем. Айдар абый, сез бүген дингә бик якын утырасыз. Шуңа күрә инде дингә мөнәсәбәтегез нинди? Дингә мөнәсәбәтем уңай, бик яхшы дип әйтер идем. Һәр вакытта да ишекне ябып чыгып киткәндә дә бисмиллаһ әйтеп, ишекне ачканда да, һәр эшне башлаганда да бисмиллаһсыз башлаганмый. Аллаһка шөкер, әтинең яшьтән үк әти белән зур мәҗлесләргә йөридем. Менә бу ураза гаетләренә, төрле шундый дин чараларга инде әти белән. Һәм әти мәрхүм булганнан соң, Аллаһка шөкер, җомга намазына да йөри башладым. Менә 10 ел инде, Аллаһка шөкер. Шулай, менә Аллаһка шөкер дип әйтим. Мин әле хәзрәт Айдар абыйның башка төрле форматларда бик күп төрле тапшыруларда очрашкан булды Айдар абый белән. Аның тагын шундый күркәм гадәтләре бар. Ул әтисенең икмәк
пешерү йортын торгызып, матур иттереп, икмәк пешерү эшчәнлеген башлап җибәрде. Эшмәкәрлек эше, икмәк пешерү эшен изге эш диләр хәзрәт. Диндә бу чынлап та шулаймы? Әйе, субханалла, без инде шулай ук ишетеп беләбез Айдар абыйның үзенең туган авылында эшләгән, кылган изге гамәлләре хакында. Һәм инде күрәбез дә, бүгенге көндә бит инде социаль фильтрлар бар, аннан да күреп була. Бик хәерле эшле башкара. Беренчедән инде әлбәттә ул андагы кешеләргә эш урыннары барлыкка китергән. Бу бик изге эш, кешеләргә ярдәм итү, эш урыннары булдыру, аларның гаиләләренә ярдәм итү. Икенчедән әлбәттә ризыкның таралуы, иң мөһиме икмәкнең таралуы һәм инде аның дәрәҗәсен күтәрү, әлбәттә бу торгызу бик изге эшләр. Динебез ислам динендә инде Пәйгамбәрбез галәйһиссәламның бик күп хәдисләрендә без күрә алабыз бит инде кичкенә генә бер кисәк икмәк белән дә кешене куандыру, шатландыру бу инде әлбәттә хәерле эшләрдән, изге эшләрдән, садакалардан. Шунардан бу эшләрдә Алла ярдәм бирсен, дәвамлы булсын. Хәзрәт, сезнең дусларыгыз арасында бик күп артистлар бар, әле генә дә сөйләшеп уздык. Үзегезнең кеше буларак җырга, музыкага мөнәсәбәтегез нинди? Диндә бу сорау бәхәсле булып кала бирә бугай. Әлбәттә бу сорауны еш бирәләр инде, үземнең таныш артистлар да, дуслар да бирәләр. Монда минем үземнең ниндидер фикер була алмый. Безнең инде динебездә ничек аңлатыла, Коръәндә, Пәйгамбәребезнең хәдисләрендә ничек аңлатыла җыр мәсьәләсенә. Шуңа без инде таянырга тиешле, үзебезне мөселман дип саныйбыз икән, динне инде камил рәвештә алып барырга тиешлебез. Һәм инде шәригать тә бөтенләй тулайым җырларның тыелмауы хакында без инде беләбез. Күп кенә дин галимнәребез кайчан кешеләргә җыр ниндидер файдалы нәсихәтләр бирә дип әйтик инде. Кешенең инде күңелендә булганнарын адәм баласы чыгара, җырга сала. Безнең татар халкында элеккедән бит инде ул бәйетләр, мөнәҗәтләр, җырланган, күңелдә булган фикерләрне әби бабаларыбыз, дәвәти дәваниләребез инде шулай уйланып җырлаганнар. Мәгәр инде шушларга таянып без күп кенә дин галимнәребез инде начарлыкка эндәмәсә җырлар, мәгънәви булса, яхшы изгелекләргә эндәсә, изгелекләрне күтәрсә, әлбәттә бу җырлар диндә тыелмый. Мәгәр кайчан инде шундый тәртипсез җырлар була, кешене начарлыкка торган, пычрак эшләргә дип әйтик инде, кешенең акылына зыян китерә торган, тилертә торган дип әйтик, ниндидер көчле музыкаль кораллар кулланылган шундый җырлар булса, әлбәттә булар инде дан тыелырга, бу кешене боза, начарлыкка китерә кешене. Инде мәсәлән кабул итеп алыйк, без инде Айдар абыйның җырларын күбесен ишетәбез, башка җырчылар башкарганда да, үзе башкарганда да, алар гына түгел, Айдар абыйна түгел, башка җырчыларыбыз да бүгенге көндә татар халык җырлары күбесе, әлбәттә, татар эстрада җырчылары дип әйтик, тәртипле җырлар башкаралар, хәтта киемнәре дә тәртипле. Барсы да түгел, мәгәр күбесе дип әйтик, тәртипле, хәерле эшләргә өндиләр җырлары, мәгънәви. Мәсәлән, инде үзенең туган ягын ярату, бәлки инде изге гамәлләр кылу дип әйтик инде, әти-әнигә карата хөрмәт, динебезгә карата хөрмәт, ярдәмләшү, туганлык җепләрен ныгыту, шушы актуаль темаларны күтәрсәләр, әлбәттә бу җырлар бик хәерле эшләр, Алла бирсә. Һәм шулай әйтеп узасым килә, мәсәлән, инде татар халкында сакланган безнең инде теге милли җырлар, менә Әнкәмнең дугалары дип әйтик җырлар, булар барсы да изге гамәлләргә кешене өндиләр. Һәм инде мин әйтеп узасым килә, менә Айдар абыйның җырлары барсы да, Аллага шөкер, тәртипле җырлар, һәм инде аны башкаручылар да тәртипле итеп динебезгә якыннар, гыйбадәткә, мәчетләребезгә якын кардәшләр. Шушы бу эшләр булай булса, хәерле булса, әлбәттә, моны тыю кирәкми. Киресенчә инде шушы җырлар аша, изге эшләр аша, иншалла, кешеләр дингә якынайсыннар иде, әлбәттә. Шулай булсын, хәзрәт. Рәхмәт шундый матур җавапларыгыз өчен. Хәзергә танышу өлешен тамамлап, тапшыруыбызның төп өлешенә, фикерләшү өлешенә күчик әле. Фикерләшү өлешен башлап җибәрәбез. Фикердәшләр, бүген без сөйләшү темасы иттереп, акча темасын алдык. Менә инде елмаюда чыкты йөзләрегезгә. Айдар абыйдан сорыйм әле беренче. Айдар абый, син акчаны кая һәм нәрсәләргә сарыф итәсең? Иң беренче эшләгән акчамны гаиләгә сарыф итәргә тырышам. Чөнки аны дин ягыннан да шулай бугай дөрес бугай уйлыйм. Рамил хәзрәт, аңлатып булсагыз иде бераз булды. Ул инде ират кеше Пәйгамбәрбез алейһиссәламның бер хәдисе бар бит. Куллукум рагин ва куллукум мас'улун ган рагиятихи ди. Ягъни һәрбер кеше көтүче, кем өчендер көтүче ди, алып баручы, караучы. Һәм инде ират кеше гаиләдә көтүче буларак, гаиләне саклаучы, тәэмин итүче матди яктан ират кешене Аллаһ Тәгалә инде бөтен яктан да көчле итеп яратты.
мал тапсын өчен, эшләсен, хәрәкәтләнсен өчен һәм гаиләсен тәэмин итсен, гаиләдә булган мохтаҗлыкларны бетерсен өчен, инде эшләп табып малын, эшләгән акчасын дип әйтик, гаиләсенә тәэмин итер өчен кулланырга тиешле кеше, инде хатынына, балаларына, аларга гыйлем бирү өстендә эшләр өчен малны сарыф итәргә. Һәм иң хәерле садака ул әлбәттә гаиләгә сарыф ителгән садака. Һәм инде монда менә тукталып бу мәсьәләдә кайвакыт кешеләр теге сырыйлар менә мин эшлим, садака бирергә кеше эзлим дип инде беренче чиракта гаиләңнән карарга. Гаиләдә бәлки инде мохтаҗлык бардыр, хатын-кызның инде бер инде теләк бардыр дип әйтик инде монда теләк дигәндә аңларга үзенә инде гаилә өчен кирәкле әйбер дип әйтик инде. Шушы гаиләсенә тәэмин итәргә күбрәк малын сарыф итсә, бу динебездә хәерле изге эшләрдән. Шулай булсын шул. Менә җавап. Аңлашылды. Акча кешене боза аламы? Ул кешесенә карап тор, инде тәрбиягә карап тор. Бузган кеше дә бар, бузылмый калган кешеләр дә минем дуслар арасында бар. Бузылганнар да, кеше булып калганнары да бар дип әйтик. Ул тәрбиядән торадыр, Рамил хәзрәт, шулай бит кешенең. Әлбәттә, бу инде яшь вакытында, мәсәлән, инде әтиәниләр баласына карата ничек тәрбия биргән, бәлки инде финанс яктан ничек дип әйтик инде тәэмин итә алган баласын, инде әтиәнисе нык көч куеп эшләп мал тапканны күрсә, инде бала әлбәттә үзендә дә эшкә мәхәббәт уяна бит инде, эшләргә кирәк дип инде, ул күктән төшми дип әйтик, тырышлык куярга кирәк дип, шуннан эшкә өйрәнеп теге кеше үссә, әлбәттә малның кадерен белә инде. Кадерен белә һәм инде ничек табылганын аңласа, әлбәттә. Мин инде монда кушыл истәп әйтәсем килә шуны. Biz indi Allah Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de ayta bit "Ve la in şekertum la azidannakum" di sadaqallahul azim. Şükrana kılsagız mina, birgenlerime rahmetli bulsagız min sizge tagı da arttırıp birem di. Yani kişi tapkan malın na Allah Teala mina birdi, min işledim, tırıştım meğer bunu birdi Allah Teala deyip şuna rahmet etip yaşasa, indi uzun taptım, uzun bulduram deyip tügül, meğer Allah'a rahmet etip yaşasa, onun malı akşası orta, Allah Teala arttıra. Hem indi bu tapkan malım benim dünya için mina kirek, ahiret için yardım etmeyi, bu malımdan min sadakamını çıkarayım, muhtaçlarga da yardım eteyim deyip, şundan elişini çıkarıp barsa kişi, bitinisini üzerine tulayım alıp barı tügül, elişini çıkarsa muhtaçlarga, ol indi ahiretke de hazırlayı. Allah karşına bargaç onun faydasını küreşek. Bu dünyada yaşar için işlev kirek, yani mengi yaşayım deyip tırışlap işlep mal tabu, ertege ölem deyip ahiretini unutmasa kirek kişiye. Şul akşasından ahiretke de sadakaların birigen tırga tügül. Tağın bir soru var. Manasında Oyдар abиға яудырасым келе, ақшаны кімдер һәм нәрселер үшін қызғанмасқа керек Oyдар аби? Сіз өзіңіз юмарт кіші инде білебіз. Қатын қыздар үшін, мисал үшін, яратқан қатын қызың үшін қызғанмасқа керек ме ақшаны? Менә әле шушы передача алдыннан Рамил хәзрәттән сұраған ем шул турыда. Ул ничек мин үзем шәхсән қызғанмыйм. Аллаға шөкер, мин гаилә дип хатын бөтенесе булсын иде. Менә гаилә дип тырышам инде. Хатынга да жәлләмим, Аллаға шөкер. Менә шул сорауны биргәнем Рамил хәзрәткә. Рамил хәзрәт әйтә, бик дөрес, бик ул садака шикелле бара торган бик гамәл ди. Мәгәр ди, әгәр дә хатының аны дөрес итеп сарыф итсә, ул биргән акчаларын дип. Менә шуңа күрә безнең гаиләдә тәртип ул яктан, Аллаға шөкер. Кешемнән килгәнчә, менә бу пекарнядан ифтарлар уздыру буенча менә без инде күркәм гадәтебезгә кертеп җибәрдек. Мен Галиф мәчетендә мин Казандагы дуслар белән ифтар уздырам. Һәм пекарням эшли башлаганнан бирле ел сайын мин пекарняда уздырам. Ир-егет мужик кешеләрне җыеп ифтарны һәм өйдә. Ифтар ел сайын Аллаға шөкер. Һәм инде мин бит инде производством дип әйтик, Сабада ай буе Саба мәчетенә мин авыз ачтырырга ипи илтем. Икшермә ипиләр белән авыз ачалар. Һәм анда менә узган ел 1000 ярымга хәтле ел сайын анда шундый 1000дән артык зур ифтар да була. Һәм ул зур ифтарларда һәр вакытта да Аллаға шөкер икшермә ипиләре белән узып тора. Һәм мөселман сабан туйлары, шундый дини бәйрәмнәрдә һәр сабаның нинди генә бәйрәм булмасын дини, анда һәр вакытта да икшермә ипие булар инде. Бу чираттагы сорау турында без инде бераз гына сөйләшеп тә киттек, башлап та җибәрдек. Байган кешегә ничек гади булып калырга, Ойдар абый? Үзегезнең дә шәхси мисалыгызда үрнәк иттереп китә аласыз. Әлбәттә, бу сезгә килешмәс инде мин гади дип, ләкин без аны сездә күрәбез. Байган кешегә ничек гади булып калырга, бай кешегә, хәлле кешегә дигән әйдә матур иттереп әйтик. Беренчедән мин үземне байга санамыйм. Теге шмәкәр булгач инде ие җәмгыять өчен үзебезгә җитәрлек, Аллаға шөкер.
менә кеше янында минем дә әтием дә менә ул бәләкәй кеше булмады инде заманына күрә, шушы безнең икшермә пекарницаны җитәкләде 35 ел буе. Аның икмәкнең дип әйтмим инде, менә оннарның бик каты урысча әйтеп әйтәк, дефицит вакытлары булды. Шул вакытларда ул бигрәк тә шундый дәрәҗәле кешеләр иде дим инде, аларны әйтим инде. Ул һәрвакыт гади булды. Әти ул беркемне үзеннән зурак теге шин буенча дип әйтик миндә ничек зурагына да шулай иде ул, бөтенләй бәләкәй кешегә дә, бөтен кешегә бер төрле карашта иде. Миңа шуннан әтидән килгәндер, мин үземдә нәкъ шундай ук бер вакытта кешеләрне сортларга белмим, бөтен кеше минем өчен бер тигез һәм шулай булырга да тиеш, чөнки Аллаһ Тәгалә бөтен кешене тигез итеп яраткан дип әйтәбез. Шулай бит хәзрәт. Менә шуңа мин шундый менә шулайрак минем фикер бу турыда. Хәзрәт кагыйдәләре ничек байыган кешегә, хәлләнгән кешегә гади булып калырга, шәфкатьле булырга, чын күңелле булырга ниятеңез? Әлбәттә, бу бик авырдыр дип уйлыйбыз барыбызда, чөнки монда инде мин инде дин кешесе буларак хәзер исемә төште шул вакыйга. Коръәндә Аллаһ Тәгалә искә китерә бит безгә инде шулай насихат итеп. Мине кайчан Аллаһ Тәгалә әмер куя иблискә, адам баласына сәҗдә кыл дип, ягъни буйсын дип, ул инде әбә вастакбара ва кана минал кафирин ди. Коръәндә Аллаһ Тәгалә тәкәбберлек кылды. Ничек итеп мин нурдан, уттан яратылган бер җирдән, әшәкедән барлыкка килгән нәрсәгә сәҗдә кылам дип инде үзен искә куйды. Тәкәбберләнде һәм кафирләрдән булды, харап булды, Аллаһның ләгънәтенә иреште. Шул сәбәпле кешегә әлбәттә тәкәбберлек кешене харап итәргә мөмкин. Шушы тапкан малы дәрәҗәсе инде минлеге тәкәбберләнеп китүе белән харап була. Инде дин ягыннан бу бик бер зур хата дип әйтик, зур гынаха тәкәбберлек. Кешедә инде кичкенә генә бер тамчы кадәр тәкәбберлек булса да зур гынах санала бу. Әлбәттә, һәм инде шушы байып киткәч, дәрәҗәләргә ирешкәчтен үзеңне кеше итеп саклап калыр өчен без инде динебездә шундый Пәйгамбәрбез галәйһиссәламның бер хәдисе бар бит. Бер кайчан да онытмагыз бу дөньядагы матурлыкны, тапкан малыгызны, яраткан балаларыгызны, дәрәҗәгезне юк итә торган үлемне бер кайчан онытмагыз ди. Ягъни мин инде тәкъдим итер идем байларга, бай кешеләргә, шушы байып киткәннән соң әз генә инде уйланып алган чиракларда, менә мәсәлән, зиратта була кешәймедә, зиратка баргачтын, зираттан кергәндә күрәсең, уң яктамы, соң яктамы ята патшаларда, мультимиллионерларда, миллиардерларда барсының да урыны бер булган. Аллаһ каршында метрга 2 метр дип әйтик инде, шушылы зиратка барганда кешендә зирәк уйлана, фикерли, миңа да бу булырга мөмкин бит. Мин дә мондый шушындый җиргә кирип ятам, нәрсә генә эшләсәм дә, нинди генә дәрәҗә булсам да, башкалардан истин булсам да, минем дә шушы урыным икән дип, бөтен ләззәтне юк итә торган үлемне онытырга түгел кешегә. Шуны онытып җибәрсә кеше, бетте, адаша. Һәм инде шунардан, монардан арыну өчен, сутарыну өчен зиратка барга кирәк. Баргач әз генә уйланырга кирәк. Һәм инде туганнар вафат булса, җиназада катнашырга кирәк. Үзеңне әзрәк инде уйларга, фикерләргә кирәк. Шушы бу дөньяда инде гомерем мәңгелек түгел, кыска икән. Бу дөньяда гомеремне мин матур итеп яшим, башкалардан истин булмыйм, кешеләргә ярдәм итим, туганнарга яхшы булыйм, күршеләргә яхшы мөнәсәбәттә булыйм дип уйлану кирәк. Шушы иң мөһиме кешегә фикерләү кирәк. Адәм баласын Аллаһ Тәгалә хайваннан аерды да бит, уйлый белү белән, фикерли белү белән. Шушы уйлап, фикерли белсә кеше, әлбәттә үзен тәкәбберләнми, искә күтәрелми, истин булмый. Һәм иң ләззәтле нәрсәләрне туктата торган үлемне онытырга түгел бер кайчанда. Менә бигрәк тә менә ковид вакытларында бик күп дусларыбыз, якыннарыбыз вафат булды бит инде. Яшьләр дә, алалар да бу бер кешегә дәрес, гыйбрәт булырга Аллаһ Тәгалә секунд эчендә бөтен нәрсәне юк итәргә мөмкин икәнлеген онытмаска кирәк. Шушы бер средство лечения дип әйтик инде. Вылечивание средствосы, терелү нидән бу тәкәбберлектән, байлыктан кеше булып калуның бер ысулы дип әйтик. Үлемне искә тоту. Аннан соң тагын Айдар абыйдан сорап китәсем килә, шундый сүзе бар бит әле хәзрәт безнең халкыбызда, кешенең нинди икәнен беләсең килсә, Айдар абый аңа власть, хакимият биреп кара диләр. Ни өчен кеше шундый җан икән димме, әз генә байлык килсә, шунда үзгәрә дә китә. Ни шулай җиңел үзгәреп китүчән ул. Барсы да түгел әлбәттә, ләкин күпчелеге бит. Караль, мин инде машинадан төшәм бит. Шулай барам икән ул эш. Аңламыйм мин.
Кара нинди йортта яши. Шундай авыр сораулар әзерләп куелган белгән булсам. Фикер бит. Фикер генә Айдар абый. Фикер дим. Башта нинди фикер? Нәкъ шундай ук ой инде бу кешенең тәрбиясеннән торадыр дип әйтәм инде. Кешенең тәрбиясеннәндер. Бер җавап кына кешенең тәрбиясеннән генә тора. Хәзрәт, Мин дә риза Айдар абыйның җавабыннан, инде тәрбиядән килә. Әти яни баланы ничек итеп тәрбияли башлый? Нәрсә өйрәтә? Эшкә мәхәббәт яратамы? Мохтаҗларны күрсәтәме, инде авылында күрәме? Бәлки гел теге байлар арасында гына йөреп үсәме ул? Башкаларның балалары байлар белән бергә аралашып кынамы? Бәлки инде авылына кайтып, инде шәһәрдә булса, авылга кайткач, авылда күрә авырлыкларын да, эшне дә. Бөтенесе тәрбиядән килә инде. тәрбиядән килә. Пәйгамбәрбез алейһиссәламның хадисе бар бит инде, монда дин ягыннан караганда, һәрбер сабый бала туганда фитри иман белән Аллаһны белүче булып, мөселман булып туа. Нинди генә милләт булса да, алга таба әти-әнисе нинди тәрбия бирә, нинди кеше була, нәрсәгә өйрәнә, нинди дәрәҗәгә менә, ата-анасы иң зур урынны алып тора. Ягъни шунардан диндә дә тәрбия мәсьәләсе бик мөһим. Аңлашылды, хәзрәт. Җавабыгыз өчен рәхмәт. Киясе сорау, акчаны тота белергә кирәкме Айдар абый? Бар бит шундый кешеләр җиңел генә акчаны менә туздыра да сала. Беләбез инде, тарихта да мондый кешеләр булган, хәзер дә баралар. Тота белми акчаны, кисәсе тишек. Ну, ул вакытлыча гына инде кисәсе тишек дип тота белмәсәң акча бик тормый ул. Аны акчаны эшли белүгә караганда тота белү күпкә авыррак, әлбәттә. Соран да булмаска кирәк. Әй. Артык теге кешәңдә тишек булмаса инде. Бу инде опыттан килә дип әйтимме. Моның өчен хайран тормыш тәҗрибәсе буларга кирәк. Синең ничек Айдар абый барып чыгамы бу эш? Минем Аллага шөкер. Минем һәр нәрсә үз урынына куелган. Акчаң бераз артыбрак китсә, аны бизнесны үстерүгә тыгасың. Һәр бит инде балалар үсеп җиткәч, аларның үзләренең юлларын табырга булышасың. Акча бер вакытта да артык булмый инде ул. Инде үзебезнең көчтән килгәнчә шул дусларга да булышасың инде, туганнарга да дигәндәй. Менә шундыйрак фикер. Аңлашылды, алайса. Бысында инде мин чираттагы сорауга күчәм. Хәзрәткә бирәсем килә, чөнки дини сорау икәне монда бик беленеп тора. Акча нинди юл белән эшләнергә тиеш, хәзрәт? Аңлашыла, хәләл юл белән. Иң беренче чиратта инде менә мин тапшыру башында да әйткән идем, һәрбер эштә дә изге, яхшы ният кую кирәк. Нәрсәгә ирешергә синең ниятең, хәерле ният. Шушы нияттән башлана да, хәерле ният булса, Аллаһ Тәгалә ярдәм итә инде. Һәм әлбәттә инде хәләл юл белән, үзеңнең кешең белән ниндидер кешене рәнҗетеп алу түгел, талап алу түгел, урлап алу түгел, ә үзенең тырышлыгын куеп табылган мал кирәк инде. Аның тырышлык куеп тапкан малның ләззәте дә шунда, рәхәте дә аның инде. Һәм инде хәләлеккә игътибар бирү, бу эшнең дөрес булуына игътибар бирү. Бу эш аша башкаларга да ярдәм була, эш урыннары булдырам мин дип, мәсәлән, инде башкаларга да ярдәм итәм дип, шушылай башкарылып та акча табылса, һәм инде табу гына түгел, дөрес сарыф та ителсә, әлбәттә бу хәерлесе. Хәерле. Сез дә менә Айдар абый күңел өчен инде җырларда иҗат итәсез. Сәхнә кешесе дә, җырчы да, автор башкаручы да, шулай ук әле икмәк пешерү эшчәнлегендә алып барасы, эшмәкәрлек өчен. Акча нинди юл белән эшләнергә тиеш сезнең өчен? Кайсы кулайрак? Бары тик хәләл юл белән эшләнергә тиеш акча, әлбәттә. Мин үземнең көйләр язуны ул өлкәндә хәләл дип, хәләлгә керәдер инде, хәзрәт, шулай бит, үзем эшләп тапкан булып чыгадыр ул. Үзем уйлап чыгарып. Сезгә Аллаһ Тәгалә бер сәләт биргән, Аллаһ Тәгалә шундый бүләк биргән бөтен кешегә түгел. Мәсәлән, һәрбер кешегә Аллаһ Тәгалә бер сәләт, бер бүләк бирә. Инде Айдар абыйга биргән шундый бүләкне тапшырган, әманәт буларак дип әйтик инде. Күңеленнән чыга, яза, уйланып ала, яза, аны шигырьгә сала, җырга сала дип әйтик инде. Моның әлбәттә инде бу эшне хәерлегә башкарга кирәк, башкаларга таратырга кирәк, башка дәвам итүчеләр булдыру кирәк, инде башкаларга бирү кирәк. Хәерле эш, яхшы эш. Инде ипи пешерүгә килгәндә, ансы хәерле икәнен ансын беләбез. Менә мин шул ике төрле өлкәдә инде эшләп киләм дип әйтәм. Хәзер инде менә үзебезнең авылда балык күле ясадым, 320 метр озынлыкка. Тимербаевлар паркы, ялышмасам инде. 90, Тимербаевлар паркы, Айдар Дус күле дип куштык инде. Айдар Дус күле. Менә балыклар җибәрдек, Аллаһка шөкер. Анда 7000гә якын балык, шуларны ашатабыз, мәш килеп ятабыз. Ул әле менә быел
ул басуда эшләдек бит без аны. Бер ягыннан шишмә кирип тора, икенче ягыннан чыгып тора дигәндәй. Шунда менә быел ике партия дип әйтәм инде урысча. Ике төркем дип әйтәм инде. Кырказлар төште. Берсендә 12 штук иде. Алар 2 көн ял иткәннән соң очып киттеләр. Һәм анда инде шиләннәр дә, төрле үрдәкләр дә менә шул кайтканда киткәндә ялтып китәләр дип әйтик инде. Бу монысы да нидер изге шикелле дип шуңа аны булай ясауда инде ниятте Аллаһ Тәгалә риза булсын дип башлыйбыз бит андый эшләрне. Менә шундый эш белән дә шөгыльләнеп ятабыз әле. Анда чипчиста суы күрше авыллардан килеп су кыйналар, моннан килеп су кыйналар барбер ниндер теге Күңелләргә рәхәт. Шундыйлар эшкә дә кирип маташабыз әле дип әйтәм. Бу бик мин инде аны Тимербаевлар паркы дип ишеткән идем. Дөресен әйткән исемен. Димәк инде һәрбер кеше кирип сокланган саен Айдар абыйга савап язылып бара. Шулай килеп чыгамы хәзер? Бу динебездә менә бу сезнең Айдар абый менә бу ипи цехын дип әйтегән цех дип әйтәм, бәлки ялгышыптыр, нидә торгызып җибәрүегездә әтиегезнең эшен дәвам итүдә һәм инде башкалар кулланалар, файдаланалар дип әйтик. Бу күл булдыру да булар садакатул җария дип атала диндә, ягъни җария дигән сүзе тукталып калмый торган, барып тора торган саваплы эшләр. Ягъни кешеләр килә, мәсәлән, кышлар килә, менә ял итәләр, инде ризыкланалар дип әйтик, китеп баралар. Савап барып тора, кешеләр килә, куллана, ял итә, чирашалар, әлбәттә. Хәләл итеп ял итәләр дип әйтик инде. Шулардан инде иншалла саваплар барып торачак. Бу хәерле эшләр, кеше куллана торган эшләр. Һәм әтиегезгә дә савап барып тора, чөнки сез аның эшен дәвам иткәнсез. Ул инде бу кайчандыр анарда да кешеләр эшләгәннәр, хезмәт куйганнар, аларга ул түләгән, ризык булдырган, тараткан дип әйтик, ризык. Ул эшне сез дәвам иттегез, балалар, аңа савап барып торачак иншалла һәрбер нәрсәдән, һәрбер тырышлыгыгыздан. Мәгәр булар барысы да инде әлбәттә хәерле ният белән булса. Бик күркәм чынлап та. Рәхмәт, әле бераз булай ук белмәйдем. Менә бит. Инде монда җавапларды алып Күңелгә рәхәт булып китте. Чынлап та шулай булсын. Әсем килә, бала тугачта Аллаһ Тәгалә ярдәм сала диләр. Байтак кешедән ишеттем. Һәрбер Бала хакы баланы бирә. үз малы белән Аллаһ Тәгалә дөньяга китерә. Әйе, шул турыда. Яшьләр менә теге кай вакытта никахлашкач инде кая әле бала табырга, әле безнең йорт урыны юк, тегесе юк, бусы карьера, ни дип шулай фикерле юк, бик ялгышлык. Аллаһ Тәгалә биргән вакытта кабул итмәсә, баланы аннар башка бирмәскә мөмкин. Анардан да Аллаһ сакласын әлбәттә. Һәрбер биргән баланы Аллаһ Тәгалә үз малы белән китерә. Ягъни ул бала киресенчә инде сәбәпче була гаиләдә мал артуына, тагы да тормыш матурлануына, бәрәкәтлек килүгә. Шулай аңларга кирәк кешегә. Синең очракта Айдар абый ничек булды? Син балаларың тугач тойдыңмы? Өстәмә крем, җиңелрәк керә башлады, бала хакы бар икән ул чынлап та дигән аңлау синдә пәйда булды. Безнең бала алып кайткач, беренче баланы алып кайткач, улыбызны алып кайткач, безгә шулай квартира бирделәр дип әйтик инде. Насыйп итте Аллаһ Тәгалә дип әйтик. Менә ул яктан чынлап та шулай дип әйтә алам. Менә беренче баладан. Менә мисал. Акча мәсьәләсенә сөйләштек тә, акча гомумән яхшы әйберме, начар әйберме? Менә сез үзегез ничек уйлыйсыз? Миңа начар әйбер кебек тоела. Акчадан яхшылык килмидер кебек. Аның өчен үтерәләр дә, аның өчен итегез, теләсә нәрсә дә эшләтергә мөмкиннәр. Шул акча өчен эшлисез түгелме? Менә шуның да эшлибез инде. Монда да шуның өчен утырып. Акча ул бер сынау инде. Бу биргән сынауны кеше ничек итеп үтә, ничек куллана, ничек таба, шушысы бик мөһим. Ул бер сынау, аны барыбер үтәргә кирәк кешегә. Әзме күпме барыбер төрле кешегә төрлечә килә акча. Мәгәр ул сынауны дөрес итеп үтеп кеше булып саклану бик мөһим инде. Теге әлбәттә бөтен нәрсәне Аллаһ Тәгалә бирә, ләкин диванда ятсаң Аллаһ Тәгалә бирә, кайчан бирер дип, ул сиңа китереп бирмәй. Монда инде ул монда бирмиләр икән, акчасы җитми дигән нәрсә, сау сәламәт булсаң, Аллаһ Тәгалә биргән бит, сиңа кул биргән, күзләр, аяклар, нәрсә биргән, аң биргән име, шулай бит. Җырлар эшләргә, менә мин ул теге исерекләр күренә инде, кай вакыт сорыйлар менә кибет кырында безнең монда Казанда икырында да шуның хәтле акча бирә, шуның хәтле акча бирә дип мин жәлләмим, бирәм, сораган кешегә бир дигән бит Аллаһ Тәгалә инде. Мин шундый фикердә, бәлки ул ипигә сорыйдыр, аны теге кыяфәтен ипигә сорамаганлыгы булса да инде барыбер жәлләгәнем юк, биргәнем бирәм. Ләкин мен теге урысча әйтеп әйткәндә оптовый
рынокларга баргалыйм, продуктлар, әйберләр алганда, анда бүтүнөй татарлар да юк, анда урыслар да юк. Анда Кавказ халкы басып бетергән. Безнекеләргә шул, мен әйтәм, шушы безнең халыкка шулай итеп сорап кына йөргән. Менә дигән теге сын килбәте дигән шикелле үзенең сәламәтлеге бар. Әллә кая кирип киттем инде. Менә сүземне шуның белән бу фикерне тәмамласам килә. Эшләгән кеше, тырышкан кеше таба, халык мәкаль әйтмеш, тырышкан табар, тышка кадак калар дигән. Хәзер безнең илдә сугышлар, фәләннәр юк. Безнең илдә дип инде менә безнең Татарстаныбызда дип инде. Сәламәтлең бар, турда эшләп тап, монда әллә күпме вариантлар. Менә һәр авылларда шундый фатир бушка түгел. Авылларда йортлар төзиләр. Хөкүмәтебез төзи аны. Менә авыл хуҗалыгы эшчәнлекләренә, эшчеләренә, укытучыларга, тагын берничә төрле юнәлештә эшли торган кешеләргә бөтенләй дә бер нәрсәсе булмый икән, бер-берсен ярата икән. Кайтта китә. Кайтта менә безнең күрше авылда гына берничә йорт шундый җиһазландырылган, керәсе дә торасы менә шундый. Авылга кайтыгыз дидегез дә, эш юк дияшләр. Ансына җавап бирсез. Эштә бар, бар. Сыйыр сарарга, сөт сатарга. Бөтенесендә булдырып була. Фермерлык. Саулык, сәламәтлек, тынычлык булса, барсында булдырып була. Ялкауламаска кирәк. Без ул юлны уздык. Мин тормышымда ул юлны уздым. Бу очракта авторлык хукукларына бәйле сорау. Хәзрәт, ислам динендә авторлык хукуклары юк дип ишеткәнебез бар. Бу чыннан да шулаймы? Аллаһ Тәгалә җавап бирергә куркам. Әлбәттә, бу мәсьәләне инде ничектер теге гыйлеме күбрәк булган хәзрәтләр, казый хәзрәтләребездән сорасак хәерлерәк. Мәгәр инде мин моны аңлыйм, урлау дип аңлыймдыр моны. Моны караклыктыр дип, мәсәлән, кемдер тырышлыгын куеп, үзенә биргән Аллаһ биргән сәләтен кулланып, инде мәсәлән нәрсәдер яза или нәрсәдер булдыра, башкалар шуны ала да дип әйтик инде, кулланалар да хаксыз әйтмичә, рөхсәт алмыйча дип әйтик инде, кешенең малын алган кебек, алып кулланалар да, аның белән мал алыштылар, акча эшлиләр дип әйтик инде. Шундый форматта күрсәк, моны бу әлбәттә караклык, бу урлаулык. Әлбәттә, бу гынахлы эшләрдән санала. Бу минем фикрем. Дип аңлыйм. Монда мәгәр төрле чиракка булырга мөмкин. Мәсәлән, инде сезнең мисалда менә бу радио мәсьәләсендә бер төрле җавап биреп була моны. Икенче кайбер мәсьәләләрдә, мәсәлән, без хәзрәтләр арасында алыйк. Әйтик, мәсәлән, мин үзем вагаз язам да ди, берәр вагазны язам да, җомгада сөйләргә дип әзерләнәм мин анда. Миннән каяндыр ничектер очракта кемдер ала да ул вагазында үзенең мәчетендә сөйли. Шул теманы ачыклап инде ачыклап та. Мин моны инде карак дип әйтә алмыйм, чөнки бу динне таратуда, бу дингә ярдәм итүдә киресенчә савап кына эшләде. Тагы да таратты, башка мәчетләрдә дә сөйләде. Мин моны файда дип күрәм. Мәгәр инде уланы миңа барыбер дә әйтеп узырга тиеш. Хәзрәт, сезнең шушы сөйләгән сүзегезне мин башка җирдә сөйләп уссам, бәлки истәбрәк җибәргән мөмкин бит, буталап җибәргән мөмкин кеше. Шуны рөхсәт алса, тел белән булса да, ишетеп рөхсәт алса, мин моны хәерле дип күрәм инде. Мин үзем мәсәлән кайвакыт хәзер бит инде шундый теге социаль челтәрләр вакыты дип әйтик. Күрәм, кайбер хәзрәтләр, дин галимнәре куялар статус, берәр пәйгамбәребезнең бер хәдисен куялар да, үземнең тормышыма, бәлки берәр нинди гыйбрәтле вакыйга бу туры килә дип, мин моны алырга, статустан скриншот ясап алырга телим инде дә. Бер кайчанда буны куйган кешегә шалтыратып сорамыйча, мәсәлән, шундый чирагы бер көнлек кенә булды, бер хәзрәткә шалтыраттым, ул хәтта Мәккәдә хаҗда иде, WhatsApp-тан шалтыраттым, әйтәм, хәзрәт, сез куйган статусны алып үземә куйым әле. Да өстенә истәбрәк тә хәтта. Диндә исти алмыйм хәдисләргә, аятләргә, мәгәр үз фикеремне истәп тирим дә, рөхсәт, ягъни рөхсәт алмыйча бер кайчанда аны эшләмим дип әйтик инде. Культурада инде буймы бер төрле. Бу шушлай булса, моның гынахасын күрмим мин. Мәгәр инде сорамыйча, кулланып кайдыр акча эшләп, әлбәттә, моны харам, бу урлау дип күрәбез моны. Аңлашылды. Монда әле кирәк икән Аллаһ исемен яман максатларда да куллану дип аңларга мөмкиндер, име? Әлбәттә, инде. Нәрсәне Айдар Тимербаевны җырын бер радио икенчесеннән ала, сорамыйча инде Айдар Тимербаевтан да әйтә, Аллаһны кул. Мин бу Россия законнарында бу мәсьәлә ничек каралганын белмим, дин ягыннан гына әйтәм. Яхшы, ул дөньяви җырларда бер хәлдер ул. Дини җырлар. Бер дини радио икенче радиодан бер матур гына мәсәлән мөнәҗәтне алып куя. Бу очракта да мөнәҗәтнең авторы бар. Менә һәр икенчерәккә борып китәм икән инде бу, менә бу авторлык җәмгыятенә туры килгән,
авторлык җәмгыятенә килгәндә, алар бөтенләй дә үз эшләрен дөрес тә башкармыйлар, җиренә җиткереп тә башкармыйлар. Җыр ягыннан килгәндә. Алар җырчылардан җыеп алалар, җырларын менә бу концерттан шуның хәтле авторларга бирегә дип инде үзләре алар менә моның хәтле өчен генә копейкасын гына бирәләр, бирсәләр, бирмәсәләр бирмиләр дә. Шуның өчен мин дә бәлкем сезгә кызыктыр, бәлкем тамашачыларга кызыктыр. Мин хәзер авторлык хукуклары белән бирәм җырларны. Ни өчен бирәм? Менә шул җәмгыять килеп, алардан акчаларын алып китмәсен өчен. Хәзер җырчылар күбесе эшлиләр шулай. Бөтен авторлар белән исключительный право алалар да үзләренә, һәм аларга менә шундый авторлык җәмгыятьләре килеп борчый алмый. Чөнки алар аны акча алып киткән, акчаны барыбер үзләренә генә алып яталар, бирмиләр авторларга. Мин как автор буларак әйтәм, минем 2800 килдем соң 2 елга бөтен татар эстрасы җырларны җырлап, шулай инде менә шуңа күрә. Кемгәдер кызык булса дип әйтәм. Аңлашылды, Айдар абый, рәхмәт. Фикерләшү өлешен тәмамлыйбыз. Без инде фикерләшү өлешен тәмамлап, тапшыруыбызны ахыргы өлешенә, нәтиҗәгә күчәбез. Нәтиҗә өлешен башлап җибәрәбез. Нәтиҗә өлешендә, хөрмәтле хәзрәт, хөрмәтле кунак, без инде шушы уенга нәтиҗә ясарга тиеш булабыз. Хәзрәт, сезнең фикерегезне ишетеп китик әле. Фикерләшүебезнең нәтиҗәсе булды дип саныйсызмы бүген? Акча турында сөйләштек бик мөһим тема бер караганда. Нәтиҗәсе булды дип уйлыйм. Мин инде дин тарафыннан үзем аңлатырга тырыштым шуны. Без бер кайчан да онытмау. Нәтиҗә шушынарда. Безгә биргән бу акчаны, биргән малны, дәрәҗәне Аллаһ Тәала бирүче икәнлекне исегезгә төшереп уздым. Шушынарда нәтиҗәсен күрәм. Алла бирсә, җиткерергә тырыштым дип әйтик инде. Икенчедән инде тапкан малның кадерен белү, өлешен чыгару хакында бераз искә төшереп уздым. Әлбәттә табабыз, тырышабыз, дәрәҗәләр алабыз, яхшы йортлар, машиналар дип әйтик инде. Бу аңлатыбрак киткәндә Аллаһ ризалыгы өчен бераз өлешен чыгаруны искә төшереп уздым. Һәм иң мөһимлеге инде акча тапкач, мал тапканнан соң да бозылып китмәс өчен әлбәттә кешегә инде тәрбия, әти-әнидән алган тәрбия бик зур урынны ала һәм иманлы тәрбия булуы бик мөһим икәнлекне җиткерергә тырыштым һәм нәтиҗәсен Алла бирсә күребез, файдалыга булсын, яхшыга булсын, ишетүчеләр куллансын, гамәлдә куллансыннар инде. Шабысын хәзрәт, бик зур рәхмәт. Айдар абый, сездә нинди фикерләр? Мин, Ильяс дустым, Рамил хәзрәттән дә моторрак җавап бирә алмам барбыр. Аның фикерләре белән тулысынча килешәм һәм бик оста итеп җавап бирде. Нәкъ шундый фикердә. Хәзрәткә мөрәҗәгатегез калмадымы, сорауларыгыз? Соравым шушы ифтарга беренчерәк итеп язсагыз иде инде. Алла бирсә. Сез беренчеләрдән мөрәҗәгать иттегез. Алла бирсә беренчеләрдән инде сезнең белән Рамазан ае шатлыкларын уртаклашып, беренче көнендә Алла бирсә күрешербез. Бергә иншаллах хәбәрләшербез. Сезнең алып килгән дусларыгыз да күреп инде мәчеткә килеп бергә намаз укып, бергә ифтар кылып, дугалар кылып, аларга да бер дәрес Алла бирсә, динне өйрәтер өчен, безгә аларга өйрәтеп аңлатыр өчен сез мөмкинлек тудырасыз Алла бирсә, бу эш хәерлегә булсын. Амин, кабул булсын. Мин инде фикердәшләрне бер-берсенә кулларын да бирүне теләр идем. Бер нинди дә дәгъва сүзләр калмады. Дус кына фикерләштек. Рәхмәт хәзрәт, Рамил хәзрәт Мингәрәев безнең әле мөфтинең мәйетләр җирләү буенча ярдәмчесе. Һәрбер кайгылы өйгә килеп керә. Мәйет җирләүнең нинди зур кайгы икәнен беләбез. Рәхмәт хәзрәт. Вакыт табып килде. Айдар дустым булгач киләм диде. Фикерләшәбез, рәхәтләнеп диде. Сүзендә турды килде. Бик зур рәхмәт хәзрәт, яме? Инде Айдар абый, безнең якын дустыбыз, энем эшлим, энем киләм диде, менә эшләп, шулай итеп матур итеп фикерләшеп китә ул. Рәхмәт сезгә. Сезгә рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Бүген безнең тапшыруыбызда танылган автор, башкаручы, композитор, Татарстанның атказанган артисты Айдар Тимербаев дөньяви карашны тәкъдим итте һәм безнең мөхтәрәм имамыбыз, Галиев мәчете имам хатибы, Татарстан Республикасы мөфтиенең мәйетләү җирләү буенча ярдәмчесе Рамил хәзрәт Мингәрәев булды. Без күркән фикердәшләрне бүген тапшыруыбызда таптык дип уйлыйм. Шуңа күрә инде алар үз фикерләре белән килделәр, өйләренә үз фикерләре белән кайтып киттеләрме? Монысы инде хөрмәтле тамашачылар, сез хәл итәсез. Без инде киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Сау булыгыз.